Дуслар, сәламлим сезне. Сер дип кенә тапшырган авторы һәм алып баручысы мин Роза Хәйруллина. Без инде традицион рәвештә уздырылган Туган тел телеканалының бик матур көчле проектларының берсе Ел җыры тантанасында, дусларым. Шундый матур позитив дулкыннарда башланып китте әлегесе концертыбыз. Залда халык, тамашачы үз теләге белән килеп утырды һәм инде бүгенге тамаша, мин уйлыйм, һәрбер тамашачының күңеленә хуш килер дип. Чөнки Туган тел телеканалы оештырган проектларда иң популяр, иң текә чыршылар сезнең өчен. Мәхәббәт белән тулганда, яхшы кәеф булганда, бергәләп яшәү рәхәт. Сер дип кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Беренчеләрдән булып шундый матур итеп үзләренең чыгышларын бүләк иттеләр безнең яраткан җырчыларыбыз Ләйсән Гыймаева, Булат Байрамов һәм без сезне котлыйбыз. Сезнең номинациягезнең исеме Җыр һәм нәфис сүз коллаборациясе. Номинация уйлап тапканнар. Икесе дә бергә. Два в одном. Булат бүген алып та бара һәм инде әле яңа чыгышларын тәмамладылар. Гомумән, җыр турында бүген сөйләшәбез, әйме? Ничә җыр иҗат итеп өлгердегез? Э, менә әлегесе мизгелләрдә сезонда дип әйтик. Гомумән, елына ничә җыр җитештерә аласыз сез? Без аны, беләсеңме, санап утырган идек, ел башында узган ел ничә җыр Ай саен берәү яздырдык чыга дип. бугай инде. Ай саен айга берәү кирәк. Кайбер чакта ике айга берәү дә булырга мөмкин. Ну, айга бер җыр. Уртача хакы бер җырның күпме? Аны җыр итеп чыгарыр өчен? 80-90 мең. Тагын китә ротацияләр. Уртачасы. Ротациядән тыш. Ну, менә сез җыр буенча гына чамаладыгыз инде, әйеме? Э, Бәйрәмовлар гаиләсендә күпмерәк доход, күпмерәк расход икән ай саен. Без сезнең Китеп бара бөтенесе дә. Алай димә инде, алай димә. Балалар да үстерәсе бар дип. Юк, мин ротациягә дим, җырларга дим бит. Ротация Аллага шөкер менә туган телдә бик әйбәт. Безгә бик ошый. Рәхмәт, без сезне бәйрәм белән тәбрик итәбез һәм Булатны озатабыз инде. Сөйләшегез, яме? Мин киттем алып барырга. Все, давайте пока. Ничек бар шулай, ничек бар шулай. Әйе. Ләйсән, ә сезнең бармы бүгенгесе көндә менә сезнең күңел халәтен аңлаткан, дип әйтимме инде, җырыгыз репертуарыгызда? Сезнең күңел халәтенә туры килгән җырыгыз? Бар, әлбәттә, бу инде теге элеккеге җырларны карасаң да, алар арасында да бар. Ну, бүгенге көн халәтен безнең чагылдыра, кызыбыз белән трио җырлыйбыз бит инде, калсын күңел яшь булып. Менә аның сүзләре дә, көе дә ничектер менә ничә яшьтә булуыңа карамастан, күңелең яшь булып калсын дигән, ул безнең тормыш девизы буларак та алдык инде без аны. Менә шул туры киләдер күбрәк. Хөрмәтле дуслар, Ел җыры проекты дәвам итә. Сезнең каршыгызда безнең иң яшь бүген башкаручыбыз Риана Халиуллина. Хәерле кичләр, Риана. Исәнмесез. Риана, син кайсы яктан килдең һәм нәрсәләр белән шөгыльләнәсең бүгенге көндә? Үзең турында кыскача безнең тамашачыларга сөйләп кит әле. Мин Дүртөйле шәһәреннән, Боек Шәһзадә Бабич Назар Нәҗми туган җиреннән. Дүрт яшьтән җырлый башладым. Татар халык җырларын яратып башкарам. Зур рәхмәтләрем Туган тел телеканалына. Мәхәббәт ул күңел җыры, Мәхәббәт ул күңел сере. Хөрмәтле дуслар, безнең инде бүгенге ел җыры тамашасында яңа Җырчыларыбыз да үзләренең чыгышлары белән куандыра тамашачыларны. Рөстәм Рәхимов шуларның берсе. Хәерле кичләр, Рөстәм. Хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачыларым, телевизор караучыларым. Менә Рөстәм, тамашачылар бит инде хәзер уйланып утыралар, кем микән соң әле бу, кай яклардан микән бу дип. Рөстәм, кыскача үзегез турында сез кайсы яктан, җыр сезнең тормышыгызда нинди урын э, яулый, ни өчен сез бүгенге сәхнәдә? Э, менә шуларның барысын да үзегез сөйләп китегез әле. Рәхмәт бик зур. Э, менә әйтеп киткәнегезчә, мин Рөстәм Рәхимов, Казаннан булам. Күп кенә еллар дәүләт ансамблендә эшләдем мин, солист булып, камера хорында эшләдем. Һәм инде менә Урал Рәшитов белән бергә эшләп, төрле-төрле композиторлар белән эшләп инде. Һәм инде менә Азалия Рашитова, безнең туган тел җитәкчебез дип әйтик инде, чакырдым бу концертта катнашырга. Мин чиксез рәхмәтлемен аңа, Уфа халкына һәм инде бүгенге концертка килүче Барлык барлык кешеләргә, туганнарыма дип әйтим, зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Картаерга ашыкма син, ашыкма син. Яшь барса да йөрәк яшь кала. Яшь талантларга ачылырга мөмкинлек биргән проектларыбызның берсе Ел җыры. Тагы да бер йолдызыбызга шундый мөмкинлек бирде. Алсу Хафизова сезнең каршыгызда. Алсуның күлмәкләре менә беләсезме, шундый киң, шундый матур, шундый зәвыклы. Хәтта мин дә бер метр читтә басып торырга бүген мәҗбүрмен. Алсу, менә үзегез турында кыскача һәм бүгенге җырыгыз турында сөйләп китегез әле. Рәхмәт, рәхмәт, Роза. Э, шулкадәр эмоцияләргә бай булып чыктым. Э, менә зур хыялым чынга ашты. Рәхмәт әйтәсем килә Туган тел каналына, рәхмәт әйтәсем килә оештыручыларга һәм әлбәттә инде халкыбызга шушы матур каналны яратучы, хөрмәт итүче татар халкына рәхмәт. Бүгенге җырым Картаем әле әнкәй диеп атала. Бу инде Эльвира Ахметованың сүзләре, Гүзәлия көенә язылган җыр. Бу җырга клип та төшердек. Үземнең әнием, туганнарым, энекәшләрем белән Бик матур җәй көне клип төшердек һәм бу клипны Туган тел каналында шулай ук карый аласыз. Ходаем сөеп яраткан, син бит кояш баласы. Юк сиңа булган хисләрнең күңелдән югаласы. Чәчәк гөлләмәләре белән Гөлнара Яхина шулай ук бик матур елмаюлы канәгать йөзләре белән безнең инде сәхнә артында басып тора, чыгышыннан канәгать кебек, әйме Гөлнара, шулаймы? Һәм инде сезнең бит әле ел клибы номинациясе алуыгыз белән дә шушы исемгә лаеклы булуыгыз белән дә без котлыйбыз. Димәк инде сез бүгенге башкарган җырыгызга клип та төшердегез, әйме? Кыскача тарихы бу клипның. Бу клип инде бертуган сеңлекемшемә багышланган. Без инде аны күптән төшерергә хыялланып йөри идем. Менә инде 24 нче елда без инде аны Туган тел каналында иң беренче булып күрсәтә башладык. Сеңлем инде минем чыннан да кояш баласы. Менә ничектер яратуымны, хисемне аңа белдерәсем килде шушы җырым белән. Хөрмәтле тамашачылар, Ел җыры проекты ул инде безнең тамашачыларга күптәннән сагынган җырчыларын чакыру белән аерылып тора. Чөнки әлегесе мизгелләрдә Сәгыйть Гыйбашев шулай ук көттереп алган безнең Казаннан килгән кунагыбыз үзенең чыгышын бүләк итә. Аның инде бер җырын башкарганнан соң тамашачыларның ничек итеп алкышлавыннан сизелде, аны шулай ук бик сагынганнар һәм җылы итеп кабул иттеләр. Нәрсә әйтәсем килә? Җырчыларыбызга рәхмәт, шундый матур, мәгънәле эчтәлекле җырларыгыз өчен, булганыгыз өчен, дөньябызга шундый моң бүләк иткәнегез өчен. Ә тамашачылар сезгә рәхмәт шуны аңлап, тәмен белгәнегез өчен җыр моң иленең. Алтыным син алтыным, сөюемнең ялкыны, янып көеп сусаганда, син бит суның салкыны. Халык мәхәббәте номинациясендә җиңү яулаган безнең җырчыбыз Сәгыйть Гыйбашев. Шулай ук бик сагындыртып кына көтеп алган җырчыларыбызның берсе. Сәгыйть абый, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Абый дигәнгә ачуланмыйсызмы? Юк инде, мин наоборот, әйтәм, зурлыйсыз, абый дип әйтәсез. Көннән-көн картая барабыз бит инде. Юк инде. Шулаймы? Сезнең менә әле теге бик күптәннән башкарган репертуарыгызда кайбер җырлар һаман күңелдә яши. Менә әниемнең туган көне дигән җыр мәңге ул мәңге аның көче сүнмәс. Әйе бит, шулай сез килешәсезме? Килешәм, килешәм. Әнием туган көне ул э, легенда кереп калды инде. Мин бик шат ул җырны э, э, композиторларга ул миңа язып биргән җырны әнием туган көне күңелдә, һаман да күңелдә. Мин аны төнлә торсам да җырлап, әниләргә багышлап мин аны җырларга могу дип әйтәсем килә инде. Ә менә шушы мизгелләрдә бер генә куплетын, Сәгыйть абый, җырларга бүләк итегез әле тамашачыларга, зинһар. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек итеп онытыйм, я бер елмая бер сывылама. Менә инде чын җырчылар шулай инде, чөнки монда шушы ук залда гөрләп концерт бара, музыка яңгырый. Ә инде Сәгыйть абый рәхмәт, бернинди нотасыннан да читкә тайпылмыйча, үзенең легендар җырын бүләк иткән. Туган телне мин бик хөрмәт итәм, карыйм, балалар карый, яраталар үзләренең телендә. Минем туганнарым, мин үзем Екатеринбург якларыннан, э, шул якта бигрәк тә анда күп безнең туганнар карый туган телне, миңа шалтыраталар, вот сине күрсәтәләр, сине зурлыйлар, мин әйтәм, сөенеп торам инде мин гел, что туган тел бар, яшәсен, бергә матур итеп яшәп җырларга язсын. Чын сәламәтлек телим, озын гомер телим туган телгә чын күңелдән. Сине сагынып йөрим мин, тик сине уйлап йөрим. Минем янып яратудан офыкта кояш йөри. Каршы алабыз сәхнәләрдән Татарстанның атказанган артисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Хәерле кичләр, Сәйдә. Хәерле кичләр. Нинди җырлар башкардың бүген һәм нинди номинацияң белән сине бүген тәбрик итәргә була? Мөмкин булса, дөнья күләм танылган җырчы чын мәгънәсендә лаеклы исем. Котлыйбыз сине. Әйе, бик зур рәхмәт Туган тел каналына шундый исем белән. Һәм инде бүген җырымның премьерасы иде. Эльмир Низамов көенә, Эльмира Җәлилова сүзләренә Сине сагынып. Ник шушы җырны син ел җылы җыры проектына алып килергә булдың? Чөнки җыр яңа, иң, иң беренчедән һәм икенчедән бик матур һәм тамашачыларга да ошады. Без аларның реакциясен күрдек. Бик шундый җылы, ягымлы э, җыр. Һәм инде чынлап та син бүген Уфа шәһәрендә бу җырың белән беренче имтиханыңны тоттың, әй бит? Әйе. Без һәм бик уңышлы булды чынлап та. Әйе, Уфа тамашачысы Сына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә Уфага килсәм, тамашачы гел җылы ала. Бездә генә шундый тамашачылар. Рәхмәт сезгә, Башкортстан. Җырласак шушы көйләргә калыр сагынып сөюләргә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда үзебезнең яраткан җырчыбыз Башкортстан Республикасының атказанган артисты Марат Шайбаков Туган тел телеканалына тугрылык номинациясендә җиңеп чыкты. Котлыйбыз, Марат абый, сезне шушы тугры рәхмәтләребезне белдерәбез тугры булганыгыз өчен. Конечно, мин бит шундый кеше, бер тугры икән, беркайчан да нитмә, изменять итмәем. Сатмыйсыз да. Юк, сатмыйм. Менә шундый кеше мин, әйме. Сатканнарын да яратмыйм, үзем дә сатырга яратмыйм. Шуңа күрә мин хәзер Туган телнең эшли башлаганнан бирле Шуны тугры артисты булып эшлим, үзем бик шатмын, Аллага шөкер. Туган тел каналына зур рәхмәт, Азат Галимовичка рәхмәт, аның коллективына зур рәхмәт. Алар инде безнең җырларыбызны бөтен дөнья күләменә җиткерәләр, шуңа күрә бик шатмын. Менә бүген дә шундый матур концерт бара. Шул хәтле тамашачы сагынган, әле менә үзем күреп чаба, ничек кул чабуларына күренеп тора, әмма мин уже теге күптәннән концертка да чыгып Чыккан юк әле, әйме, теге. Әзрәк э, дулкынлану да булгандыр, әй бит. Булды инде, артист кешенең була инде ул дулкынлану да. Теге әзрәк чирләп алгач, теге сәхнәгә күптән чыккан юк ие. Шуңа Сезгә гомумән сәхнәгә чыгарга табиблар бит инде чыкмагыз дип әйтмәгәннәрдер, әйме? Андый. Андый киңәшләр яңгырамады. Баштарак, баштарак шулай иде, но хәзер уже Аллага шөкер, аякка бастым. Все отлично. Әле җырлар, җырлыйсы җырлар күп әле, Аллага шөкер. Туган тел белән эшлисе эшләр күп әле, Роза, сезнең белән. Амин, амин, шулай булсын. Тамашачылар исән сау булсын. Үзебез исән сау булыйк. Артистлар, барыбыз да сау сәламәт булыйк. Концерты да булыр, җыры да булыр, барысы да булыр. Рәхмәт. Алия Тухватуллина шулай ук беренче тапкыр безнең Ел җыры проектында. Ә инде ул хәзер үзенең аерым шундый чыгышлары белән, аерым үзенең концертлары белән тамашачыларын куандыра башлады. Һәм инде бүген меңләгән тамашачыларның Хәния апа Фәрхи башкаруында башкарган Кышкы чия җырын Алия башкара. Залтын калып тыңлый. Минем дә Алиягә кушылып бу җырга бик кушылып, кушылып, хисләнеп җырлыйсым килә, дусларым, чөнки бу шундый да матур, рәхәт, тәмле җырларның берсе. Әмма күрмим яуган карларны да, җитәкләшеп барган парларны да. Син бит миңа бүген сөям дидең, кыш көнендә пешкән чиям дидең. Ел җыры проектына репортажны дәвам итәбез, дусларым. Һәм инде Ел ачышы номинациясендә җиңү яулады безнең яраткан җырчыбыз, якташыбыз Алия Тухватуллина. Хәерле кичләр, Алия. Хәерле кич. Беренчедән сорыйм әле, рөхсәт сорыйм. Тухватуллина дип әйтергә генә ярыйм, әллә Алия Карачурина сызык Тухватуллинамы? Хәзер инде ничек тә ярый, Карачурин да әйтәләр, Тухватуллин да, мин ачуланмыйм. Ләкин мин барыбер хәзер инде Тухватуллина. Карачуринаны төшереп калдырсалар да ачуланмыйсың, иң мөһиме шул. Без инде бик куанып сине күзәтәбез социаль челтәрләрдә үзеңнең сольный концертларың белән хәзер чыга башладың проектларга. Әле яңа гына әни булганыңа да ничә генә ай, ничек син моңа өлгерәсең, Алия? Хәтта ки теге әни буларак бер ел гына да син тыныч кына э, бәби э, карау ялында да булмадың дип әйтергә кирәк. Ничек көч табасың? Чөнки минем бик зур поддержка, терәкләрем, ышыклап торучым минем ирем Ришат. Һәм иң зур, иң беренче инициатор бу концертның ул иде. Һәм шуңа күрә мин моңа берничек тә каршы килмәдем. Э, Ришатның бик зур теләге булды. Әлбәттә, минем дә теләгем булды сольный концертлар белән чыгарга. Һәм әлбәттә, әти-әниләремә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар булмаса, бу концертларны без э, гастрольләр белән чыгып, алай куя алмас идек. Алар бик зур ярдәм итте безгә. Һәм шуңа инде син параллель рәвештә барсын да бер бер юнәлештә барсын да барысына да өлгереп дип әйтергә кирәк, әй бит. Молодец, афәрин генә дип әйтәсебез килә инде. Һәм бүгенге номинация белән дә без сине котлыйбыз. Кышкы чия җыры турында сөйләп кит әле, Алия. Ничек синең репертуарыңа килеп керде бу җыр? Мин бәләкәй чактан ук бу җырны бик нык яратадыр идем. Үземнең нәнәемә авылга кайтканда караокеда гел шул җырны гына куядыр идем, Кышкы чияне. Мин Хания апаны бәләкәй чактан ук яратадыр идем, шуңа күрә бу җыр прям минеке дип хис иттем инде, шуңа күрә үземнең репертуарыма композиторлардан рөхсәт сорап алдым. Бу синең репертуарыңа тагы да тамашачы да җылы кабул итте кебек, әйе, миңа калса. Синең башкаруыңда бу җыр яңа сулыш алды. Бик вакытлы эшләгән, э, шундый матур, уңышлы җимешең дип мин дә сине котлыйсым килә. Зур рәхмәт сиңа. Алия Тухватуллина булды сезнең каршыгызда, дуслар. Рәхмәт. Ел җыры кызганнан кыза бара, дусларым, әле үсү мизгелләрдә Азат Фазлыев үзенең иң хит җырларының берсен башкара. Ох, мондагы энергия, дуслар, мондагы кайнар дулкыннар. Мин инде сер дип тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезгә һәр концерттан шушы кайнар, матур шәп дулкыннары тапшырырга тырышып эшлим, дусларым. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Ел дуэты номинациясе белән тәбрик итәбез яраткан үзебезнең Фазлыевларны, Азат һәм Алсуны. Алар инде әлбәттә дуэт буларак безнең эстрадага шундый матур якты итеп килеп керделәр. Әлегесе мизгелләрдә Азат тагы да ачылып үзенең сольный концертлары белән гөрли шаулый. Алай да дуэт җырларына килгәндә менә шушы сезнең беренче башкарган җырыгыз Раил Өметбаев җимеше, шулай бит, Алсу? Кара кышлар дигән җыр башкардык. Кара кышлар, кара кышлар кайткан, тибрәнәләр бизәп күңел өстен. Синдә минем гомерем буйларына сөеп туялмаслык бер кеше. Бу сезнең шулай ук репертуарыгызга бер төрле яңарак җыр булып керде, шулай бит? Бу җырның тарихын сөйләгез әле, ничек сезгә тәкъдим иттеләр? Үзегез сорап алдыгызмы Раилдән? Нураил абый белән без инде күптәннән хезмәт итәбез, хитлар язып биргән кеше. Аннан җырлар сорагач, инде дуэтка кирәк дигәч, шушы җыр безгә эләкте. И безнең теге безгә туры килә торган җыр, и башка да килә ничегрәк ясарга. Аннан соң Илдус Давлянов белән без инде аранжировка эшләп, башка стильдагы аранжировка эшләп, бу җырны чыгардык. Алсу, синең дә күңелеңә бик хуш килгән җырларның берседер бу сезнең репертуарыгызда, шулай бит? Азат сайлады, 100% килешеп алдым, уңышлы җыр булды. Без сезне янәдән котлыйбыз, Туган тел ел җыры проекты. Алай дип уйламадым, алай дип уйламадым. Яшь чагым, матур чагым, үтәр дип уйламадым. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда сагындырып кына Уфабызга килә торган яраткан җырчыбыз Илсаф. Ничек хәлләрегез? Әйбәт бик. Үзем дә бик сагындым. Тамашачыга Туган тел каналына мин шушы конкурста җиңү яулаганыма бергә булыйк. Илсаф абый, сез бит инде килешәсездер, әм шул элеккеге җырларны нишләптер халык сагына, ярата һәм инде бик нык менә үз итеп тыңлый. Менә мин дә шулай дип уйлыйм. Бүген тагын бер тапкыр шуңа инансак, бик шәп булыр иде. Менә. Һәм инде күпләр бит инде үзләренең э, репертуарындагы иске дип әйтергә дә ярамыйдыр инде ул. Элек элек башкарган җырларын. Иске дип әйтергә дә ярамый инде. Яңарта башладылар. Сез моңа ничек карыйсыз? Э, бик әйбәт карыйм. Аны менә инде ул җырларны башка я җырчылар да алып җырлый, әйеме? Әле сезнең репертуарыгыздан берәр җырчы, я җырчы берәр җырыгызны сорап алмадымы, башкарыйм әле дип? Э, сораучылар булды, ләкин әле мин бирмәдем. Сез соран кешемени, Илсаф абый? Мәйтәм әле, әле, әле үзем җырлыйм димен, сараннан түгел. Бу сезонны Ел җыры хит парадын башлап җибәрдек. Бик уңышлы. Рәхмәт тамашачыларыбызга тавышларын биргәне өчен, комментарийлар язганнары өчен, кемдер хатлар яза безнең редакциягә. Бик рәхмәт сезгә. Шундый резонанс алды бу ел җыры хит парады. Һәм инде игълан итүебезчә, Ел җыры хит парадының тик бер генә җиңүчесе 1 миллион сумлык ротация белән бүләкләнде. Ул да булса Рөстәм Асадуллин булды. Яшьлегемә кайтам әле дигән җыры белән. Котлыйбыз без аны. Белгән булсам, артыннан куып тотканын качыр идем кебек яшьлек, яшьлегем утлары. Качыр идем кебек яшьлек, яшьлегем утларына. Ел җыры проекты Туган тел телеканалында шаулап гөрләп дәвам итә һәм сер дип кенә тапшыруы шулай ук үз эшен дәвам итә. Безнең инде, әлбәттә, Ел җырчысы номинациясенә лаек булды Рөстәм Асадуллин. Һәм инде шундый көчле-көчле алкышлар ишетәм мин телеэкраннарның теге ягында тамашачылар. Җан белән сизәм, минем өчен сөенгәнегез өчен. Яшьлегем җыры белән менә шундый тиз уткын кебек сез эстрадага килеп кердегез, Рөстәм. Азагы хәерле булсын инде. Үзегез дә көтмәдегез бит инде бу. Вообще мин шаккаттым, миңа менә мондый әйбер көтеп торгач. Әле бүген сезгә гомумән әйе, туган телдән шундый эксклюзив бүләк әйе. 100 100 меңгә түгел. 1 миллион сумга ротация. 6-0, дуслар. 6-0. Прям мин шаккаттым инде. Менә туган тел, сез булдырасыз. Сез, димәк, Рөстәм лаеклы безнең Туган тел телеканалыннан миллион сумга э, сертификат ротациягә инде, әйе бит. Менә сезгә иҗат итәргә дә әйтергә бит инде Рөстәм болай булгач, җырлар күп кирәк. Җырлар бар, Аллага шөкер, хәзер инде бөтен җырларымны да халыкка җиткерербез дип уйлыйбыз инде, Алла бирса. Бүгенгесе көндә ничә җырыгыз бар репертуарыгызда гомумән? Сез бит әле тагы да әйтеп китәм, күптән түгел генә эстрадага кердегез. Ну, җырларым бар инде, бер 50 дән артык җырым бар инде. Ну, мин аны шул бер ничәсен генә кеше белә. Шулай итеп без аны әкрен генә кешегә бир бүләк иттербез, әйе. Сезнең белән бер күрешкәч яшәсе килә инде, Рөстәм, әлбәттә. Э, менә гомумән җырдан башка сез тормышта тагын нәрсәләр белән шөгыльләнергә яратасыз? Мин гаилә белән шөгыльлән, э, шөгыльләнергә. Гаиләгез белән булырга яратасыз? Яратам булырга. Һәм э, шөгыльләнү шул җыр белән инде минем шул минем хобби, шул минем җырлар, шул минем шөгыль. Бөтен җанымны, тәнемне җырга багышладым. Шуның белән минем гомер буе шул юлымда барасы килә. Һәм ничә яшьтә сез шушы эстрадага кереп киттегез? Ә бит сез теге яшьтән үк җырчы булмадыгыз дигән сүз бит инде. Мин бу моңа инде 18 ел барам инде. Әйе, барам, барам, тырышып, тырышып, барыбер менә бөтен кешегә дә әйтәсе килә, беркайчан да всегда верите в себя. Ничек була әле? Үз-үзеңә ышанырга кирәк. Ышанырга кирәк. Әйе, барыбер бер нәрсә килеп чыга инде ул. Кадерле сер итеп кенә тапшыруын тамашачылары сезнең каршыгызда Татарстан Республикасының ат казанган артисты Сирина Зайнетдинова. Сирина, беренчедән хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр сезгә, Роза. Хәерле кичләр инде тамашачылар, кадерлеләребез. Ел җыры проекты булгач, Сирина, бүген җырлар турында сөйләшәсе килә инде. Менә Сез репертуарыгызга җырлар сайлаганда, менә иң авыры сезгә нәрсә бу эш процессында? Дөресен генә әйткәндә, миңа шуның хәтлек җырлар җиңел килә, ничек дип әйтим. Авторлар минем тавышымны белеп, имә минем тавышымның мөмкинлекләрен, мөмкинчелекләрен белеп, алар миңа ошарлык иттереп җырлар иҗат итәләр. Әлбәттә, кайбер вакытны була Озак сайлыйм, озак сайлаучан инде мин. Шуны таләпчән, сүзләре дә матур булсын, мәгънәле булсын, көе дә матур булсын дип. Менә бүген башкарган ике җырымны да бик яратып башкарам. Гомумән, һәрбер җырым минем йөрәгемдә үзенең урынын ала. Һәм минем зур хыялым, шушы җырлар да тамашачыларның күңелләрендә урын алсые, мәхәббәтен уятсын иде. Әлбәттә, инде мине кешегә таныткан э, Татарстанда, гомумән Башкортстанда яшәү яме җырыбыз. Шулай ук көчле хатын-кызларны яратып башкарам. Э, шулай ук инде бүген башкарып киттем. Әниемнең ак казлары, Зифа Панагаева сүзләре һәм көенә. Э, якын кешең Гүзәлия һәм Эльвира Әхмәтова. Аларны әгәр сөйләп китсәң барсын да, алар шуның хәтле күп, һәр, һәр барчасы матур. үзенчәлекле минем өчен. Рәхмәт, Туган тел, рәхмәт, Уфа, Башкортстан тамашачылары һәм инде бүгенге матур бәйрәм концерты, Ел җыры. Бик зур рәхмәт сезгә. Агынмам, агынмам дим дә, йөрәгемдән куалаем. Агынмайса бер сәгать тә, бер минут та тора алмам. Ташкын булып безнең эстрадабызда кыю адымнары белән атлаучы Зөлфир Басыйров нәкъ Ел ташкыны исеме номинациясен яулады Ел җыры проектында. Зөлфир, без сине котлыйбыз. Ничек кәефләр? Ой, бик яхшы, Аллага шөкер. Рәхмәт Туган тел каналына, рәхмәт тамашачыларына. Ялкы алкыш, ял, э, ялкынлы алкышларына күмелеп, энергия алып сыктым әле менә сәхнәдән, Роза. Ә син менә үзең э, җырлар башкарганда энергия аласың менә теге, ал, әйе, ул инде син кайтаваз буларак теге алкышларны ишеткәч аласың. Ә менә кайсы җырыңны җырлаганда син э, күпчелек энергияне тоясың менә? Хисләнеп җырлыйсың, бәлки син яраткан җырың бардыр репертуарыңда. Юк, минем э, бөтен җырларым да, әлбиттә, һәрберсе үзенчәлекле. Шуга мин бер бар йырдарым минең йырдарымды яратып башкарам. Чөнки улар һәрбереһе күңелем аша үтә, йөрәгем аша үтә һәм моң моң аша тамашачыларыма йиткерәм. Әлбиттә, шул рәвештә генә яраткан йырыңды яраткан тамашачыларыңа йиткергәндә инде шунда энергия барлыкка килә һәм ошо энергия тамашачылар ала һәм мин дә Ягъни артист та ала инде шул. Ел җыры тамашасы гөрләп, тамашачыларның кайнар алкышлары астында дәвам итә, чөнки һәрбер җырчының чыгышын алар инде үзләренең яхшы энергетикасы һәм алкышлары белән каршы алалар, озатып калалар. Башкача мөмкин түгел, дуслар. Чөнки менә әлегесе мизгелләрдә дә Рамил Шарапов, безнең яраткан Шарапҗаныбыз, Бас әле, Санука җырын башкара һәм инде бу җырга әлбәттә минем дә сезгә шулай бии-бии генә сөйлисем килә. Бас әле станокка, станнары станда. Бас әле станокка, станнары станда. Туган тел телеканалында сер дип кенә тапшыру дәвам итә. Ел җыры проекты һәм инде бүген безнең шулай ук бик көчле кунагыбыз. Ул безнең бүген Шарапҗан да, Рамил Шарапов та һәм концертның алып баручысы да. Өч эшне бер юлап барасың, әйеме, Рамил? Ничек сиңа бүген безнең шушы концертның мөхите? Уфа гомумән бомба инде ул, рәхәт, җылы. Мин сагынып көтеп алам чыгышларымны теге үземнең сольный концертлар белән йөрсәм дә, минем аерым барыбер менә шундый солянкаларда катнашасы килә, чөнки коллегалар, тамашачылар белән аралашу ул бүтән мөхит, бүтән атмосфера. Менә елына бер өч тапкыр булса да килергә тырышам мин, чөнки ул тарих бит инде ул барыбер. Күрешү, нәтиҗә ясау. Вот, рәхмәт туган телгә. Рамил, бүген Ел җыры проекты булгач, әйме менә җырлар турында күбрәк сөйләшәсе килә. Ничек уйлыйсың, җыр тиз арада кеше күңеленә барып җитсен өчен ул нинди булырга тиеш? Ул беләсеңме, анда инде автор көй авторы да, сүз дә, җырчы да тандемда булырга тиеш. Менә ничек бөтен әйбер әйтәләр бит, звезды сходятся дип. Менә туры килсә, ул инде әлбәттә атачак. Минемчә, ышанырга кирәк. Һәрбер җырның үз вакыты бар. Иң мөһиме, җырның гомере озын булсын. Бар ике айдан соң туя торган җырлар, ә бар гомер буе җырлый торган җырлар. Шуңа күрә не приугадаешь, ләкин туктамаска кирәк, яздырырга кирәк җырларны. Теге эксперимент ясарга кирәк инде, әйбәт. Э, тәҗрибәне гел ясап торырга кирәк. Төрле җырны халыкка җиткереп торырга кирәк. Кайсысы русча әйткәндә выстрелит диләр бит инде кайсы отышлы икәнен. Ярый, Рамил, бик зур рәхмәт сиңа. Һәм инде Ел җыры проектына без шулай ук сәламнәребезне юлыйбыз. Эвелина Гыйльметдинова. Талантлы бала номинациясендә еңеп чыгучы бәләкәй генә талант кызыбыз. Алкышлар! Укытучысы Азалия Рашидова. Һәм мега крутые танцоры. Мин бик шатмын шушы проектны уйлап тапканыма. Э, бу проектны мин 10 ел элек Уйладым, ә инде мына өч ел эшлибез. Рәхмәт туган телемә, рәхмәт командама, рәхмәт тамашачыларыбызга һәм инде рәхмәт артистларыбызга безнең белән бергә булганнары өчен. Көзге җилләр әллә кагылдымы, Үзәкләрем нигә өзелә? Җырласам да язгы җырларымны, Көз моңнары анда. Хөрмәтле дуслар, сер итеп кенә тапшыру Ел җыры проектына репортажын дәвам итә. Һәм инде шундый көчле, матур, моңлы җырын бүләк итте безнең Айнур Абдуллин. Яңа гына хәерле кичләр, Айнур, без сине котлыйбыз. Хәерле кичләр, бик зур итеп рәхмәт. Әйе, сезнең бит номинациягызның исеме дә ретро җыр. Айнур, э, чынлап та ретро җырлар менә синең төс кыяфәтеңә э, карасаң да сиңа бик килешә һәм син аларны бик яратып башкарасың, мөгаенме? Ретро җырларга минем э, бәләкәй чактан ук ниндидер теге ярату килә дигәндәй. Безнең татар җыр сәнгатенең ул байлыгы инде. Халык җыры кебек ретро җыр үзенә ниндидер аерым урын алып тора. Айнур, ә сезгә әйткәннәре булдымы? Сез тамашачылар, сез, сез дә килешәсездер. Айнур Рөстәм Асаевка ошап тора. Моның турында сезгә әйткәннәре булдымы? Әйткәннәре булды инде күп, ничектер. Үзе... Сезгә бу горурлыкмы или ачуыгыз киләме? Юк, ничек? Ачу түгел инде, горурлык. Андый кешегә, андый ничек дип теге бөек җырчы дип әйтсәм дә була. Концертларга йөрегез, җыр моңнарны тыңлагыз һәм инде, әлбәттә, тере артистны, тере башкаручыны, тере килеш менә шулай сәхнәдән күрүләр, дуслар, ул инде болай гына телеэкраннар аша концертлар карауга җитми. Әлбәттә, телеэкраннар аша да карарга кирәк, ә менә концертларга йөрергә, йөрергә мин сезне һаман да өндәп калам, Роза Хәйруллина. Айнур, без сине котлыйбыз. Ел җыры! Котлыйбыз сине тәүге чыгышың белән. Зур итеп рәхмәт. Яратам, яратам, син үзең дә беләсең. Әйтмәсәм дә сөюемне, күзләремнән күрәсең. Ел җыры проектына шулай ук бик сагынып көткән безнең җырчыбыз Ландыш Нигъмәтҗанова. Хәерле кичләр, Ландыш. Хәерле кичләр. Сезнең номинациягызның да исеме Туган телгә мәхәббәт дип атала, әйеме? Сез чынлап та безнең каналыбызны хөрмәт итеп, яратып, гомумән, сезнең телевизор карарга вакыт бармы, Ландыш? Шунардан сүзе башлыйк әле. Телевизор карарга вакытым юк, ләкин чынлап та яратам. Рәхмәт, бик зур әйе. Дусларым, Ландыш Нигъмәтҗанова, дүрт бала әнисе һәм карагыз әле аның менә шушы зифа буй-сыны, субханалла, машалла, инде бөтен кызларны кызыктырып йөрисез бугай инде сез, әйеме, ачуларын китереп. Кем юк инде, ачуларын китермим. Генетика, генетика. Генетика менә шул шул инде әйе. Гөшә булып калыгыз, әйе, монысы инде әлбәттә сезнең теге буегызга кагылышлы э, сүзләр булды. Җырларга килгәндә, бүген җырлар турында сөйләшәсе килә, Ландыш. Гомумән, кайсы авторлар белән бүгенгесе көндә тыгыз элемтәдә һәм нинди җырларга сез басым ясыйсыз әлегесе көннәрдә? Мин бөтен авторлар белән дә яратып эшлим. Бүгенге җырларым инде икесе дә Көн дә сине көтәм һәм яратам. Айдар Тимербаев көе, Айдар Минһаҗев сүзләре. Э, күп җырларым бар Айдар абыйларныкы. Э, төрле авторлар белән иҗат итәбез, чөнки барыбер репертуарда төрле стильдәге җырлар булырга тиештер дип уйлыйм мин. Җырлар бер-берсенә ошаса, ул аерылмый дигән сүз Икән инде җыр калмыйдыр ул күңелдә, онытыла ул. Ландыш Нигъмәтҗанованың э, менә бөтен иҗат тормышыгызны сезнең күз алдына китерсәк, әйе бит, э, сезнең җырыгыз ул кайсы җырыгыз менә? Минем җырым ул шул булды дип әйтә аласызмы? Берсен генә. Мин бөтен җырларны да яратып җырлыйм. Э, гомумән җырларны җырлыйм икән, димәк, мин аны кабул иттем, яратам. Аны әйтеп булмый, чөнки э, һәрбер җырымны яратам. Аны күбрәк халыктан, э, кешеләрдән сорарга кирәк, чөнки һәрбер кешенең үзенең яраткан җырлары бар. Мәсәлән, хәтта шәһәрләргә, кайбер шәһәрләргә киләсең, без менә бу җырны яратабыз, нишләп аны җырламадыгыз? Икенче шәһәрдә икенче җырны сорыйлар. Шуңа күрә һәрбер кешенең үзенең теге яратып тыңлый торган җыры бар. Килдем сиңа менә кабат, ялгышканым шунда аңлап. Өметле җырчыларыбызның берсе Ильяс Мингазов үзе сезнең каршыгызда нәкъ шундый номинациягә лаек булды ул бүген. Ильяс, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, исәнмесез. Ильяс, безнең тамашачылар кызыксыналардыр, бу егет тагын кайдан микән? Кайсы яклардан микән? Әйдә, үзең турында кыскача гына сөйләп кит әле, танышып китик әле синең белән. Әйе, мин э, Әлмәт шәһәреннән, үзем хәзер Казанда яшим, хезмәт итәм. Э, һәм шулай ук мин инде э, кемнәр белә, Мингазов исемендәге Рәсәйдә беренче һәм бердәнбер татар кавер төркеменең солисты. Иркәләп кенә үстерде атаем һәм әсәем, атаем һәм әсәем. Мин менә беренчедән сезне сагындык. Күптәннән күргән юк сәхнәләрдә. Беләбез инде сезнең матур, зур куанычлы вакыйгаларыгыз да булганын. Өченчегә бәбәй алып кайттылар. Ничә әле күпмелек инде? Өченчесе. Ике яшь Нурлан улыбызга булачак, Алла бирһә, ошар ала. Субханалла, котлыйбыз сезне. Һәм инде менә шушы э, бәбәй тәрбияләү вакытына карамастан, сезнең әле ниндидер матур номерларыгыз туып тора. Балалар белән гомумән шушындый матур номерны эшләү кемнең идеясе булды? Теләге булды? Гаилә бит инде ул теге шулай кайнап э, мәшәкатьләр менән көндәлек мәшәкатьләр белән кайнаган вакытта шулай бер тәкъдим килеп чыкты безгә былтыр гаилә елында э, һеҙҙең гаиләгеҙҙе сәхнәлә күрәһебеҙ килә ошо э, гаилә йыры менән тинеләр инде һәм беҙгә бер аҙна эсендә гаилә йыры табып уны үҙгәртеп үҙебеҙгә теге хит булғандай йыр итеп эшләп сәхнәгә сығарырға кәрәк ине сөнки ул шулай теге шул программа тап килергә тиеш ине. Һәм ысынлап та без бер атна вакыт эчендә аранжировка эшләтеп, шул йырны сәхнәгә чыгардык. Һәм бик уңышлы булды, халык күтәреп алды. Һәм менә бүген дә ошо йыр безнең гаилә, иҗади гаилә номинациясендә җиңеп чыгарга ярдәм итте. Гомумән, Был идеяны теге бергәләшеп күтәреп алдык дип әйтергә кирәк инде. Балалар каршы килмәдеме соң? Хәсән, хәзер бит инде хәзерге замана балаларын, әйме, үзебезнең туган телләргә өйрәтү зур мәсьәлә. Әле җырларга сәхнәгә чыгара. Ничек аларның э, бу моңа карашлары гомумән ничек булды? Карашлары яхшы булды. Ни өчен дигәндә, бәләкәй чактан, сабый чактан сәхнәлә үстеләр. Шуның өчен э, үзләре лә йыр-моң яраталар, йырлайлар. Шуның өчен каршы килмәделәр. Уларга был йыр охшаны. Хуш килде. Хәзер инде алар өйрәнеп беткәннәрдер сәхнәдә чыгыш ясарга. Ничек булды сезгә бүген? Шәүрә, Урал. Күңелле. Бүген күңелле кич. Э, шундый э, гаилә менән э, чыгыш ясау минем өчен һәр һәр вакыт күңелле. Ничек була? Син дә артист булырга бәлки хыялланасыңдыр, Шәүрә? Әйе, минем үземнең йырларым бар. Йырларымды язам, чыгарам. Шуга минем өчен инде беренчегә түгел. Бу синең яраткан эшең. Субханалла. Урал, сез ничек, сез дә шушы юлдан киттегезме әллә иҗат юлыннан? Бүген әйткәндә тамаша елы итеп каршы алды. Уларга зур рәхмәт әйткем килә. Тормыш юлында әйткәнчә, мин як. Иң яхшы этно-проект номинациясе кемгә тапшырылды икән дип сорасагыз, әлбәттә инде ул бердәнбер кабатланмас безнең Ут Зайнетдинга. Хәерле кичләр, Зайнетдин. Хәерле кич. Син менә сәхнәдән чыктың һәм син шундый тынычсың, ә минем әле теге сиңа синең шул хәтлек энергетикаң менә җырың колак төбендә бөрлеген, бөрлеген дип әйтеп торасы килә. Чынлап та, э, шушылай иттереп, матур иттереп тамашачыларның үзенчәлекле энергетикаң белән гел кабызып кына торасың, әйме? Без бүген җырлар турында сөйләшәбез, чөнки ел җыры номинациясе. Э, синең репертуарыңда менә җырлар сайлауда син үзең генә э, эш итәсең, әллә сиңа теге режиссерлар, шулай ук авторлар да киңәш бирәләрме? Аллага шөкер, минем командам да бик зур, үзем дә тырышам эшләргә. Бик күп эзләнәм, төрле-төрле музыка тыңлаем, төрле-төрле чит ил музыкаларын, безнең Рәсәй музыкантларын тыңлап, мин дә теге илһам алып, үземнең шундый бер ниндидер юлымды, үземнең стилемде һәрвакыт эзләү өстендә эшләйм. Йырларга дигәндә, әлегә менә һанап карагайным, йөзләгән йырым бар, оказывается. Шулар арасында төрлеһе бар. Ул йырлар ла бар, көйдәр дә бар, төрле-төрле инструменталь. Менә азаккы елдар бигрәк тә мин теге ябай теге йырлар өстендә лә эшләнем. Аллага шөкер, унда йырларым да чыгып тора. Бүген инде ел йырына килгәс, мин бөтәһе лә йыр йырлана, мин инде күбрәк шундый музыкаль яктан бизәргә тырыштым. Ел алып баручысы, 2024, 2025 Альбина Килдиярова. Рәхмәт зур итеп! Сезнең каршыгызда минем яраткан хезмәттәшем, Җырым сиңа, кадерлем тапшыруының башкорт телендәге алып баручысы һәм бүген дә инде нәкъ шундый лаеклы исем, номинация алучы ел ел алып баручысы Альбина Килдиярова! Ничек хәлләр, Альбина? Хәерле сәгатьтә, бик яхшы гына. Ысынлап та, менә бит инде мин күптәннән алып баручы булып эшләем һәм инде ничәмә ел Туган тел телеканалында ун елга якын башкорт телендә котлаулар тапшыруы алып барамын. Һәм миңа Шундый ел алып баручысы дигән номинация бирүләре минем өчен бик, бик тә куаныч булды. Чөнки, хөрмәтле дуслар, гел дә йырлап, бөтен номинацияләр алган бар, йырлап. Йырлаган вакытта инде мин алып бармаем, алып барһам йырламаем. Менә шуның өчен хөрмәтле тамашачылар гел һорай, нишләп һез алып бардыгыз да йырламаныгыз дигән һораулар булһа, әйтәһе килә. Ул ике эшне бутарга кәрәкмәйдер дип уйлыйм мин. Алып баргач алып кына бараһың, йырлаһаң йырлайһың. Яңа көн килеп җитә дә, Үткән үтеп китә. Борылып карамый артка. Ел җыры проектыннан безнең репортажыбыз дәвам итә һәм инде яраткан безнең автор башкаручыбыз нәкъ шушындый автор башкаручы номинациясенә бүген безнең проектта лаек булды. Ул инде Ринат Рахматуллин. Беренчедән котлыйбыз сезне, Ринат абый. Ура, ура, рәхмәт, да, рәхмәт сезгә, Роза. Дөрестән дә автор башкаручы ул инде бик көчле номинация. Чөнки сүзләрен дә, көйләрен дә язып, кешеләргә җиткергән шәхес кенә автор башкаручы була ала. Шуңа күрә мин рәхмәт әйтәм туган телгә, рәхмәт әйтәм ел җырына шундый номинациядә мине бүләкләгәннәр өчен. Без дә инде, Ринат абый, сезне һәрвакыт яратып, хөрмәт итеп, үзебезнең проектларда күрергә киләчәктә дә ышанып калабыз һәм инде сездән тагы да көчлерәк, тагы да дәртлерәк җырлар да шулай ук өмет итеп калабыз. Сез булдырасыз. Алла кушса, Алла кушса, әле хитлар туачак. Матур хитлар, яңа хитлар, халыкның күңеленә керә торган хитларны Алла теләсә, Алла теләсә, иҗат итәчәкбез дип өметләнеп калам. Яңа көн килеп җитә дә, үткәрелеп китә. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, Ел җыры 2024-25 концерты шаулап, гөрләп узып китте. Бүген инде чын мәгънәсендә Иң матур хит җырлары белән иң популяр җырчыларыбыз үзләренең чыгышлары белән тамашачыларны куандырды. Чөнки Туган тел телеканалы бары тик сыйфатлы проектлары белән генә сезнең күңелләрегезне гел күреп торырга әзер, дуслар. Һәм мин дә инде шулай ук сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы сезнең һәммәгезне яратып, игътибарыгыз өчен рәхмәт сүзләрен җиткереп, сезгә бары тик иминлек, яхшы күтәренке кәефләр теләп, төгәл бер атнага саубуллашам. Җыр-моңнан аерылмагыз, дусларым!